Мир строительных технологий представляет. Хаумығыз, эфирдайын тар вақыты студияла әдімнен Захир Гелашев. Қысқаса, бүгінгі сағарылышта. Тату яшау өзі матурлық. Халық тату бұнда. Бүті әлі тырышып, яшайдар, ішлейдар. Ескілік yok дегәкті бұла. Иремән қызы мұндаштарын дейді. Her vaqt туған яққа атлығып қайтабыз инде, қағынабыз үфілі вақытта. Уйын майдансықтары өдешін башланы. Әхәзір ошыған башқайнықтар хағында толырақ. Бүгін баш қалабы өфілі БРИКС һәм ШОС саммиттары өдешін башланы. Сараның тап бізді өтесегі Бразилияның Форталеза қалағында білдеренді. БРИКС елдері лидерларының ұсырашуында сәйеси һәм дөйім идара иту ғыраудары, өтеш проблемалары өт ара келішіп үш иту юлдары текшірләсәк. Саммит емғақтары бойынса бірнесе документ қабыл ету планыштырылған. Яңтар сығалышын давам етәді. Қайыпқол, районда ин тату бірден қонақсыл алдардың бірігі. Өткен Аднанын шәмбе күні бұнда хаумығыл алдаштар байрамы өтті. Бұл хақта толырақ біздің мақсус репортажда. Бұл күнді байрамға келеусе Қайыпқол ауылының ұлы-ғыла кісіхілі ауыл клубы янында сұрашты. Сара ошы ауылдан Бүйік Ватан хоғышына кеткен 26 яуырдың яқты ехтәліктерін хатырлаудан башланды. Еңу ялын яқын айтысларға арналған обелиск Бүйік еңудің 70 жылық юбилейі алдынан яңыртылған. Тақтаташтағы исемлекке яу юлында ятып қалысыларда, еңу яулап қайтып, ауылды тіргідіп, вафат болғандар да тіркелген. Ауылдың ең құрметлі инейдерінің бірі тыл ветераны Әниса Ғайнулла қызы Шакирова. Оны Учалы районы муниципаль район хакимияты башлығы Фарид Дәулетгәрәев тәбрикләне. Хуғыш елы балаларыла бала сақтан қапыл өлкөнейген буын инейдеріне лә естәлекле бүләктәр тапшырылды. Уларның теләге хуғыш афәтен бір кемгә башқаса күрергә язмаһын. Артабан байрам сарыһы Шәгәр елғаһы буйында дәвам итте. Ауылдаштарын яңы Байрамғол ауылы хакимияты башлығы Катип Әхмәдиев, район хакимияты башлығы Фәрит Дәүләтгәрәев тәбрикләне. Шундай байрамдар безгә кәрәк, бөтә авылдарга ла кәрәк, чөнки күреп торабыз бүген бик күп кунактар килгән, икенче калаларда яшәгән, авылдашларыбыз килгән, балалар күп йөрий. Бұл якта авылдар бик матур. Бұл байрамға тағыла матуррақ ауылды тәртипкә килтердегез, өйдәрді буяныгыз. Шундай матурлык ул авылда гына каласак, беркем дә аны алып китәлмәй. Шуның өчен бөтәгезне дә бик зур байрам менән котлайм.
хаулык хезгә иминлек безнең дөньяла бер касанда хуш булмаһын, тыныслык бөтәбезгә лә байрамыгыз матур үтһен. Район башлыгы Яңа Байрамгол авылы хакимиятендә җәмәгать эшләрендә актив катнашканы өчен Кайыпкул авылы клубы мөдире Гөлнур Вәлиуллинаны район хакимиятенең рәхмәт хаты менән бүләкләне һәм авыл клубына теннис өстәле бүләк итте. Зур рәхмәтле мен авылдашларыма. Менә әле ошо минутта без ошо төзекләндерүдә иң актив катнашкан кешеләргә, гаиләләргә почет грамоталар, бүләкләр тапшырып үттек һәм тапшырасак бер киләсәктә лә. Һәм зур рәхмәтләребезне җиткерәм килә. Шулай ук менә ошо сараны әзерләүче һәрбер бәләкәйеннән алып улына тиклем катнашуларына, активлекләренә һәм һәр вакытта бердәм булуларына. Мин үземнең авылдашларым белән горурланам. Менә шу аларның бердәм булулары белән авылдан бәләкәй генә авыл булуына карамастан, бунамын дигән кадрлар сыгу белән горурланам. Һәм шулай ук авылымда ниндәй генә сара үтмәһен, авыл халкы бер гаилә булып, бердәм булып, менә шу сараларда актив катнашалар. Кайыпкул авылының киләсәген балаларды ла ихлас алкыштарга күмде байрамга килүчеләр. Яшь бала тәрбияләгән ике әсәй коляскаларында биләгән. Бына шул һәммәһен авылдаштарга матур байрамдан без артта ятып калмайык дип парадта катнашырга булдык һәм ДПС коляска эшләнегендә күмәкләп. Кайыпкул авылының үдешмәкәр артистлары байрам концерты ла әзерләгән. Матур сыгыштар төрле уен конкурсларыннан аралашып барды. Авыл килендәре һыу ташыуда удышһа, ир-егетләр кул көрәше буенча иң көслене асыкланы. Еңеүче тере приз әтәс менән бүләкләнде. Дәртле халык. Бәләкәс авылда күрәһең зур авылларга караганда анда төрле яктан йыелгандар. Монда бөтәле өйкүмләшеп, бергә булып, бергәләшеп кенә йыйнак кына матур байрам итеп үткәрә алалар һәр вакыт. Әзерлекле. Бәләкәй генә булуына карамастан менә Гөлнур туганга рәхмәт. Ошо авылда балаларын да бейтеп, олыларын да бейтеп, йырлатып, һөйләтеп анда бик матур иттереп менә концерт әзерләгәннәр. Миңа бөтә охшаны инде. Байрамда ошо елда юбилейдарын билдәләгәндәргә, балаларга, мәктәпне тәмамлаучыларга һәм өлгүле йорт хуҗаларына бүләкләр тапшырылды. Бүген шундый матур байрам, һәммәгә дә авылдашлар. Былтыр Мусалында булгайны, менә быел Харта авылында, Кайыпкул авылында. Рәхмәт бөтәһенә лә оештыручыларга, авыл халкы үдем килгән. Халык тату бында. Бөтәһе лә тырышып яшәйдәр, эшләйдәр. Эскелек юк дисәк тә була. Яшьләр тырышып яшәйдәр. Авылдашлар очрашуы көтүп алынган шатлыклы байрам. Һәркем табигать кысаганда тугандары белән аралашты, хатирәләр тергезде, рәхәтләнеп күңел асты. 60 кишелек сауда орындарын тәкъдим итте. Ялган мәдәният паркында асылган сауда лавкаһы. Мул уңыш үстерүче баксасылар, өт продукциясын келтирүче авыл кешеләре үзләреннән артып калганын сауда лавкагында хата ала. Был бернидә химикатһыз таза ризык ашарга теләүчеләр өчен дә, артыгын атып гаилә бюджетын артырырга теләүчеләр өчен дә уңайлы. Авыл продукциясын йомыртка, өй иремсеге, һөт, авыл каймагын, кызарып бишкән еләктәрде хәзер үдәк базардан тыш, каланың ял һәм мәдәният паркында асылган авыл лавкаһында сатып алырга мөмкин. Кала хакимияте тырышлыгы белән сауда өчен махсус орын картәләп алынган, асфальт түшәлгән. Мул уңыш үстерүче баксаслар, шәхси хуҗалыкларында һөт продукциясын җитештерүчеләр, фермерлар калла яшәүчеләргә азык-түлек тәкъдим итә ала. Бұл бәхет безгә зур куаныч инде ул, конечно. Күптән көттек бул базарды. Яшәргә кирәк бит халыкка. Постоянный булган. Шулай хатып торайык, аралашып килеп. Булган әйдә булган. Үз продукциясын тәкъдим итүчеләрнең теләктәре лә бар. Киләсәктә сауда рәтләренең кыйыгы булһа, ел яңгырдан ышык булыр инде тидәр улар. Шөкрәше бу эштәсәләр, әйбәт кенә итеп, буфет. Бергә әйбәт була, город халкына әйбәт була. Киләсәктә лә шулай булсын һәр вакыт. Без авыл халкына бөтәбезгә яшәргә кирәк, балалар үстерергә кирәк, укытырга кирәк.
Көндәлек һөт ризыктарын алырга теләүселәр өчен дә, авыл ерендә эш юклыкка һылтанмай үз көнен үзләре күргәннәр өчен дә сауда рәттәре уңайлы. Әйткәндәй, ул иртәнге 7-нән киске 7-гә тиклем эшләячәк. Ошо көндәрдә Учалы авылында гадәттән тыш хәл килеп туды. Билдәһез авыр техника электр баганаһын төкү сәбәпле йөзләгән йортлар утһыз калды. Бу хакта киләсе сюжетта. Якшәмбе 5 июль көне 18 сәгать 23 минутта Учалы электр селтәрләре предприятиеһе диспетчеры шылтырату ала. Унда Учалы авылының РТС биттәһендә электр линия һүнүе турында хәбәр әйтелә. Һөдемтәле электр баганаһының юл транспорт һәлакәте һөдемтәһендә емерелүе асыклана. Оператив бригада авария урынын тәртипкә килтереп, иртәнге сәгать 5-кә йортларга ут бирә. Была выполнена работа по демонтажу поврежденной опоры и монтажу новой опоры и монтаж-демонтаж проводов на поврежденном участке. Работы по замене опор были завершены к часу ночи. Но в результате вот этого ДТП и повреждения на линии, кроме этой поврежденной опоры, было выявлено повреждение проходных изоляторов на трансформаторной подстанции номер 105. Работы были уже продолжены с утра. Основные потребители, которые попали под отключение, были подключены в 5 часов 12 минут утра. 105-нче ханлы трансформатор подстанцияһы дүшәмбе көне ремонтланып, еңүдең 30 еллыгы Һәдия дәүләт шына Зәки Вәлиди һәм Рәми Гарипов урамдарына ла тулыһынса ут бирелә. Рәсәйдә республикала игълан ителгән әдәбият елында районыбызның үзәк китапханаһы эше тагы ла йәнләнә төште. Әдәби очрашуга был елы якташыбыз Шагыйра Гүзәл Галиева килде. Уны 60 яшьлек юбилей менән каләмдәш дуслары, алдаштары, китапханасылар тәбрикләне. Якташыбыз Шагыйра Гүзәл Галиева Иманкул авылы кызы. Мәктәптә укыган мәлдән алып шигырьләр иҗат итә. Башкорт дәүләт университетын тәмамлай. Зур Бәйлә исемле тәүге шигырьләр китабы менән шигърият дөньяһына килеп керә. Кыйгас булыт, мин яшәем Уралда, Иремәл итәгендә, ут күрелмәй усагымда, Иремәлдә алтын тамыр, булар барыһы ла якташыбызның шигъри йыентыклары. Һәр вакыт туган якка атлыгып кайтабыз инде, хагынабыз Өфлә вакытта. Туган якта бер касанда туйдырмай тормыш дигән һәмәк шул мәгънәле ялкмайһың, китәһе килмәй, адак китәһе килмәй. Мин туган yerендә туып үсеп шунда яшәгән кешеләрдә иң бәхетле кешеләр дип саныйм. Шагыйра Гүзәл Галиева хезмәт юлында хәбәрсе, байтак елдар театр һәм кино сәнгате белән бәйле вазифалар башкарды. Очрашуда ул иҗади пландары белән уртаклашып, киләчәктә драма әсәрләре өстендә эшләячәге хакында әйтеп үтте. Без Гүзәл Галиеваны хөрмәттәбез, уны үзебезнең алыгыдан горурлык итеп һанайбыз. Мәктәпләрдә лә, библиотекаларда ла, китапханаларда ла уның китаптары һәм уның арналган мөеш һәрбер yerдә лә безнең авылларда бар. Үзебезнең шундай данлыклы, һәләтле шагыйрьләребезне вакытында күтәрмәләргә кирәктер дип уйлайбыз. Исәлә якташыбыз 60 яшьлек юбилей айканлы район хакимиятенең каләмдәш дусларының котлауларын кабул итте, шигырьләрен укып ишеттерде. Балаларның яйгы ялы күңелле һәм файдалы үтүн өчен авыл мәдәният йортлары хезмәткәрләре лә зур көч һала. Кунакбай авылында быел 3нче ел балалар уен майдансыгы оештырылды. Бу хакта киләһе материалда. Кунакбай авылы балалар майдансыгында кескәйләрнең шат аваздары билдәле 3 сәгать буена тынмай. Авнаһына 3 тапкыр сәгать 2-нән 5-кә тиклем бында клуб хезмәткәрләре кескәйләрнең яйгы ялын төрләндерергә тырыша. Мауктыргыс уендар түрі балаларга бик охшай. Шуңа ла майдансык ел һайын үзенә кескәйләрде күпия. Әлеге көндә бында 40-тан ашу бала йөрий. Балалар майдансыгын инде 3нче ел оештырабыз. Һәм 3 юнәлештә эшләйбез инде. Патриотик юнәлештә. Шуннан әдәбият елы булгас балаларды китап менән таныштырабыз, әкиятләр күрһәтәбез. Һәм 3нче юнәлеш ул балаларның һаулыгын ныгытабыз. Безнең спорт залыбыз бар, шунда балалар
эшләйдәр инде. Һәр көндең программаһын клуб мөдире, вожатыйлар, китапхана хезмәткәрләре белән бергә тиз утырып төзүләр. Уеннарны башкорт һәм рус телләрендә алып барырга тырышалар. Һәр уен өчен кирәкле уенсыктар, спорт инвентарьлары алынган. Нур кулланучылар җәмгыяте итәкчелеге уенсыктар алуга ярдәм иткән. Бунан тыш клуб мөдире үз исеменнән зур финанс ярдәме керткән. Уендар ентекле хайлана. Уларның һәр бире физик һәм интеллектуаль яктан үсешергә ярдәм итә. Мин балалар майданчыгында 3нче ел эштәйм. Миңа бик акчай, балаларга да акчай. Без аларга төрле уендар, эстафеталар үткәрәбез, мероприятиялар. Төрле урыннарга йөрибез. Үзебезнең музейбызга барып килдек. Экскурсия һәм акнама үткәрдек инде. Балалар бик күп йөри, көн һайында киләләр. Уенчыктар, күп уенчыктар бар инде, шулар менән уйнайдар. Азак күстәнәстәр бирәбез инде аларның шул мотор үзен тоткандарын өчен. Төрле уенчыктар бирәбез инде приз һәмак. Ямгырлы һавык көндәрдә балалар өчен төрле әдәби саралар да үткәрелә. Китапхана хезмәткәрләре менән балалар төрле әкият геройдарын һынландырып, театрлаштырылган тамашалар күрһәтә. Мәдәният йорты тренажер залы малайларның яраткан урынына әйләнгән. Бунда улар үзләренең сәламәтлекләрен ныгыта. Балалар майданчыгы үз эшен август ае адактарына тиклем дәвам итәсәк. Ворожеич күле буенда укучылар өчен оештырылган яйгы палаткалы лагерьда ел һайын балаларды үзенә күп йыя. Икенче 10 көнлек заезда был юлы 50 бала ял итте һәм һаулыктарын ныгытты. Бына 14 ел рәттән инде Ворожеич күле буенда палаткалар лагерь оештырыла. Ул быел туризм, спорт һәм экология юнәлешләрендә эшләй. Балалар туристик маршруттар буенча походтарга йөри, табигатьне һаклауда, уны субсардан тазарту эшендә актив катнаша. Һәм әлбәттә яшь спортчылар бунда көн һайын үз өстендә эшләй, осталыктарын камиллаштыра. Мин бу лагерьгә 3нче мәртәбә килдем. Менә лагерь окшай. Бунда һәйбәт ашаталар. Бунда тренировка була. Һәү төшәргә барабыз. Палаткаларда йоклайбыз. Лагерьдә әлбәттә балалар уңайлы шартларда яшәмәй. Саф һавала, ямгыр, ел астында улар авырлыктарды йырып сыгырга, бер-береңә ихтирамлы булырга өйрәнә. Авырлыктарга карамастан иртәнән кискә тиклемге бик күсергәнешле көн үткәрһәләр дә, балаларның береһе лә зарланмай. Киренчә уларга охшай. Бигрәк тә усакта бешкән ризыкты улар яратып ашай. Саф һавала йөргәс ашау да көчле тидер оештыручылар. Мин бу лагерьда 1нче ел медсестра булып эшләйм. Бик нык охшаны. Шундай организаторлар тырышлар, нимә генә балалар менән эшләмәйдәр. Зарядка көндә, су керәләр, тау башларына менәләр, уеннар, конкурслар, дискотекалар үткәрәләр. Шуның өчен күп бала монда ел сайын килә, икенче заезга ла калырга тырышалар. Зилә Әхметовнага шундый лагерь матур итеп лагерь урнаштырган өчен бик зур рәхмәт. Ворожеич күле буендагы палаткалы лагерь быел 50 балага 10 көн дәвамында күңелле ял бүләк итәсәк. Бұл көндәр улар күңелендә мугаен олак һакланыр әле. Яңгыр сыгылышы тамам, мин һеҙҙән киләһе осрашканга тиклем хушлашам. Ау сәләмәт булығыҙ. Одежда для ведущего предоставлена салоном мужской одежды Мистер Икс, улица Ленина, 25. Покупая в интернете, волнуетесь о качестве товара и сроках доставки? Магазин М-Сити решил эту проблему. Выбирайте товар на сайте rcvostok.ru по оптовым ценам, оплачивайте в магазине и получайте свой товар здесь же. Экономим с М-Сити этим летом. М-Сити – гарант вашей удачной покупки. Улица Ленинского комсомола, 4/3.